Аксубай универсаль технологиялар техникумында Кама Аръягы муниципаль районнары башлыклары, мәгариф һәм мәдәният бүлекләре вәкилләре катнашында зона семинар киңәшмәсе узды. Эшлекле чарадан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Милләтнең асыл сыйфатларын халыкка җиткерү күбесенчә әнә шушындый әби-бабайлардан тупланган фольклор коллективлар җилкәсенә калды. Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау мәсьәләләренә багышланган зональ семинар киңәшмәдә барлыгы 250дән артык фольклор коллективы барлыгы искәртелде. Әмма төп сүз әлбәттә Татарстанда чуаш һәм мордва телләрен үстерү өчен тиешле шартлар булдыру турында барды. Беренчедән, моны комиссияның исеменә дә үзгәреш кертелде һәм димәк аның эшчәнлегендә дә үзгәреш булырга тиеш дип әйтәбез. Һәм әйткәнемчә, безнең һәр шөйбә киңәшмәләрендә Рөстәм Нургалиевич нәкъ менә бу юнәлешкә дә игътибарны көчәйтергә безгә искәртеп тора. Татарстанның 13 районы вәкилләре катнашында узган әлеге семинар киңәшмәдә республика рәисе искәртеп торуның нәтиҗәсе. Һәр милләт үзен сакларга тырышырга тиеш. Менә без зарланабыз, безгә татарларга җиңел түгел дип. Шушы бик аз санлы булган бу милләт вәкилләренә аларга үз телләрен һәм аларның традицияләрен саклау тагы да катлаулырак. Катлаулы булса да тырышалар, тырышкач республика күләмендә күрсәткечләр дә яхшыра. Быел Аксубай районында мәктәпне тәмамлаучы 55 чуаш укучысы туган телен сайлаган. Менә Аксубай җирендә үткәрелү бүген күбесенчә чуаш теленә кагылышлы мәсьәләләр күтәрелде, проблемаларын аның шишу юлларын уйланылды. Аксубай районында барлык халыкның 44% чуашлар, гомумән Татарстанда барлыгы 90 мең кеше чуаш милләтеннән. Константин Малышев чуаш телендә кунакчыл Аксубай җирлегенә үз рәхмәтләрен җиткерде. Шунысы да хөрмәткә лаек, үзлегеннән татар телендә өйрәнгән. Комиссия бик зур эш алып бара. Ул безне дә, башка халыкларны да уйлаттыра. Константин Малышев фикеренчә, чуаш телендә мобиль кушымталар кирәк. Шулай ук ул Татарстан китап нәшрияты әзерләгән мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен танып белүгә корылган темадагы карточкалар сериясен чуаш теленә тәрҗемә итү тәкъдимен кертте. Яхшы үрнәкне беррәттән мордва халкының мокшы һәм эрзи теленә дә тәрҗемә итү комачау итмәс иде. Аларның Татарстанда гомуми саны 12 мең. Эрзи милләтеннән булуым белән бик горурланам. Шушы эшлекле сөйләшү бик кирәк иде. Ул безгә Чирмешән районында яшәүче милләттәшләремә яңа этәргеч бирә. Яңа этәргеч бирүче семинар киңәшмә сүзчесе Илгиз Халиков милли белем бирү һәм милли мәктәпләргә укытучылар әзерләү, дәреслекләр белән тәэмин итү мөмкинлеге турында сөйләде. Безнең төп мәсьәлә менә башка милләтләрнең телләренә килгәндә, ул нәшриятләрнең менә шул бастырмауларына турыдан-туры бәйле. Чөнки алар Россия Федерациясының мәгариф министрлыгының реестрында булырга тиешле нәшриятләр һәм алар үзләренең заказларын формалаштырганда әлеге китапларның космотларның федераль исемлектә булуына ишара ясыйлар. Безнеңчә федераль исемлектә булмаган әсбапларында кулланырга мөмкин. Әйе, мөмкин, әмма аларны әзерләргә кирәк. Еламаган балага имчәк бирмиләр. Шуңа тәкъдимнәр көтәбез дип белдерде Милли мәгариф идарәсе башлыгы. Комиссия җитәкчесе Марат Әхмәтов да район башлыкларына булган проблемаларны янә бер кат барлап, хисап тапшыру өчен бер айлап вакыт бирде. Бер ай вакыт эчендә шушы районнардан, алардан яңадан төгәлрәк һәм ачыграк аларның үтенечләрен бу милләтләрнең өйрәнеп, республикабызда һәм үзебезнең комиссиягә ниндидер бер эш планы булдырырга исәп. Бу бик зур финанс чыгымнары сорый дип әйтә алмыйм, чөнки аларның ихтыяҗлары зур түгел, әмма ләкин бу биредә кичкенә генә йогынты да минемчә ниндидер аларга ышаныч бирергә булышачак һәм нәтиҗәсе дә уңай булыр дип өметләнәм. Мөршидә Җиһан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары өчен махсус Аксубай районыннан.